Бик күп иде, җаным. Беләсең, минем бер кыз бар иде. Менә бу мин ни э, уйнаганда спектакль Гүзәле мәсәл. Без Наилә Гәрәева белән уйнадык. Ну, ул спектакль волшебный спектакль иде. Менә мин андый спектакльләр хәзер юк. Наилә иде анда просто, ну, ничек дип әйтим, красавица иде башта. Матур кыз иде бит ул яшь вакытта бигрәк тә. Без кайтканда ул уйный башлаган иде инде әнә беренче нидә. Беренче мәхәббәттер. Әй, беренче мәхәббәттә уйный башлады ул. Шәүкәт абый белән уйный башлаганнар иде. Әйтәм, яшь артистларыбыз юк дип әйтәләр. Бу бит бездән дә яшь бит бу. Менә шуңа күрә бер э, шушы спектакльләрне уйнаганнан соң миңа бер ике ел буена театрда чыгам уйнап, бер хатын-кыз мине сопровождает, бер кыз бала. Өегезгә Юк, троллейбуска төшәдер, мин кольцога төшәдер, кольцодан утырып китәдер инде. Шунда кадәр артымнан ияреп төшә. Бер сүз дәшми. Ияреп төшә. Бу бик озак, бик спектакль бит көн саен уйналмый ул бит. Уйналган саен шуннан төшә бу. Башка рольләр бергә алай түгел. Менә бу спектакльләр шулай иде. Артымнан төшә. Сезнең образыгыз артыннан. Наверное, шулайдыр инде. Мин аны теге начар уйлар беләндер дип уйламыйм. Бик чибәр генә э, кыз иде ул. Мин аны туктаттым бер. Әйтәм. Мин инде ике балам бар иде ул вакытта. Ике, берәү иде, берәү. Мин әйтәм, кызым, кая барасың? Кызым дип дәштегезмени? Әйе, әйе, әйе. Миннән яшьрәк иде инде ул. Мин менә спектакль карадым да, ди, сез бик ошадыгыз, ди. Менә шуны әйтәсем килде, ди. Әйтәм, әйттегез, булды. Бүтән йөрмә инде болай, потом уңайсыз бит. Әйтәм, мин өйләнгән кеше. Сез бер егет табыгыз бер әйбәтне генә. Менә миңа ошаган егетне табыгыз. Шуннан соң туктады. Йөреми башлады. Аннан соң чыккач.